Районыбыздың чыгарылыш сыйныф укучылары бүген рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын тапшыралар. Алар менә шушы рамка аша үтеп, билгеләнгән кабинетларга узалар һәм тиешле биремнәрне 3 сәгать 30 минут эчендә эшләргә тиешләр. Зәйнең 146-11 сыйныф укучысы рус теленнән имтихан тапшырды. Ел саен 6 мәктәп бердәм дәүләт имтиханы тапшыру пункты буларак әзерләнә. Имтихан сәгате җиткәнне укучылар мәктәп ишек алдында көтә. Күбесенең йөзендә борчылу. Бүген мин рус теленнән имтиханны бирергә уйлыйм. Яхшы балаларга бирүемне ирешергә тырышачакмын. Әмма мин бик куркам һәм каушаланам. Татар гимназиясе укучысы Исламия Гәрәева өчен бу беренче дәүләт имтиханы алды, аны тагын 2 сынау көтә. Мин тагын математика һәм информатиканы экзамен бирәчәкмен. Дулкынлану хисе бүген барлыкка килде. Бүгенгә кадәр юк иде ул. Барлык экзаменнарны әйбәт кенә уңышлы гына биреп чыгып, Казан шәһәренә укырга керергә телим. Металл эзләүче рама аша үтеп укучыларга паспорт, ручка, су һәм шоколад кына алып керергә рөхсәт ителә. Кабинетларда имтихан тапшыручыларның исемлекләрен кабат тикшереп, һәр кайсына алдан билгеләнгән урыннарны күрсәтәләр. ЕГЭ у нас уже проходит много лет. Бердәм дәүләт имтиханы ел саен безнең мәктәп базасында уздырыла. Сынауларга укучыларны тикшереп кертәбез. Алар сәгать 9-га килә башлады, ә сәгать 10-да имтихан башланачак. Барысы да яхшы бара, кимчелекләр күзәтелми, ди Ирина Ильина. Рус теленнән имтихан 3 сәгать 30 минут дәвам итәчәк. Эш 2 өлештән тора, укучыларга иншада язарга кирәк булачак. Рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы математика кебек мәҗбүри сынаулардан санала. Аның нәтиҗәсе мәктәп аттестаты алу һәм теләсә